Мөслим туган якны өйрәнү музееның тын залларына бу көннәрдә Тукай рухы иңде. Биредә якташыбыз Сәгыйдә Сираҗиева һәм аның тормыш иптәше Рият Мөхәммәтдинов иҗаты җанлана. Бу гади күргәзмә генә түгел, бу күңел белән Тукайга эндәшү, аның мирасы белән яңадан очрашу. Бу күргәзмәдә безнең кырыклап Рият Загретдинов Мөхәммәтдинов белән бергәләп эшләгән эшләр, монда элекке 1998 елдан башлап 26 елга хәтләгән эшләр күрсәтелә. Гелевый ручка белән эшләнгән эшләр бар, алар ваклы-каралы графика, гелевый төсле ручкалар белән эшләнгән эшләр, акриловый краска белән кулста эшләнгән эшләр, масло белән эшләнгән эшләр дә бар. Беренче елларда килгәндә инде менә электр без монда кайтып йөрибез, Сабантуйларда булган бар. Татар халкы монда нинди бер үзенчәлекле рух белән яши. Күренеп сизелеп тора. Бу районнан 6 кеше Абдулла Тукай премиясе алган. Премия ул бит казаныш. Күргәзмәне ачу тантанасы үзенә күрә бер рухи бәйрәмгә әверелде. Балаларның Тукай шигырьләрен ихлас итеп укуы, кунакларның җылы сүзләре барысы да бер бөтен моңга кушылды. Бәләкәй чактан ук без шушы көйләре белән, аның әкиятләре белән барыбыз да тәрбияләндек. Һәм шушы айны без инде Тукай сүзе, татар сүзе дип, без бүген менә шу күргәзмәне ачып җибәрәбез. Рәссамнар өчен бу күргәзмә туган якка кайту, күңелгә якын тамашачы белән очрашу. Тамашачы өчен үз тамырларына, милли рухка тагын бер кат кагылу мөмкинлеге. Иң беренче карагачта шул кадәр соклангыч уйлар башта туа. Тукайны, бөек Тукайны да шундый матур итеп, җылы итеп, шашлы итеп күрсәтә алганнар. Сүзсез генә сөйләшүче картиналар күңел кылларын тибрәндереп, тамашачыны уйга сала, хатирәләргә алып кайта. Тукай һаман безнең арада, сүзләрдә, моңда, рәсемнәрдә. Күргәзмә май ахырына кадәр эшли. Килегез һәм бәлки сезнең күңелдә Тукай белән сөйләшер. Гөлназ Җәйлова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.